Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына Николаевка районы Әхмәтле авылында туып үскән мөхтәрәм милләттәшебез Зөһрә Рәшит кызы Байбекованы көтеп алабыз. Бүген ул үзенең матур тулган көнен каршылый. Шушы шатлыклы мизгелендә иң изге теләкләрен аңа яраткан сеңелесе Мәрьям, кияве Володя, балалары Иркә һәм Юсеф тапшыруыбыз аркылы ирештерәселәре килә. Яраткан апам белән без, әниебез Рафия һәм әтиебез Рәшит Султановлар гаиләсендә гүзәл шәшкәләре булып дөньяга килгән идек. Матур балачак еллары, яшь үсмер чак, яшьлек еллары тәгәрәп артта калды. Әти-әни уясыннан канатлар ныгып, төрлебез төрле якка таралдык. Апамның ире киявебез Җәүдәт Байбеков та үз авылыбызда. Алар бер-берсен табып, гомерлеккә тугрылыклы булып яшәргә вәгъдәләр бирешеп, матур гаилә кырдылар. Һәм менә инде 37 ел бергә гомер кичерәләр. Мәхәббәт чәшкәләре, кызлары Юлия һәм Хак Тәгалә бүләге сөеп туйгысыз оныклары Дамир бар. Апам узак еллар балалар бакчасында пешекче булып хезмәт итә. Ул өйдә дә пөхтәлек ярата. Аның кулыннан килмәгән эше дә юк. Жизнь әйткәнчә, кулларыннан алтын кыйла аның. Апамның кунакчыллыгын бар туганнар, дуслар да яхшы белә. Тәмле-тәмле ризыклары белән табыннар кырып, ачык шат йөз белән кунаклар каршыларга ярата ул. Авыр чакта да, шатлыкларда да беренче булып килүче кардәш син ул апам. Якыныбыз, гомереңнең матур вакытына җитештең. Кызың үсеп урнашкан, оныгың көннән-көн күбрәк шатландырып үз максатларына ирешә. Ни теләргә сиңа бу вакытта? Әлбәттә, иң мөһиме озын һәм гыйбадәтле иманлы гомер. Киләчәк картлыгыңнан ямь табып, ләззәтләнеп яшә. Без сине нык ихтирам итәбез һәм Аллаһ Тәгаләгә мине бу җирдә ялгыз калдырмыйча, сердәшем, киңәшем, мине һәр чак аңлый, яклый алучы апамны бүләк иткәненә рәхмәт укыйм. Февраль урталары белән туры килә туган көн. Матур кышлар белән бергә син дөньяга туган көн. Якыныбыз Раббым кылы. Сиңа саулык сорыйбыз. Сиңа бүген иң изгесен теләкләрнең юллыйбыз. Апам, кадерле кешем син, урның йөрәк түрендә. Менә котлап бәйрәмеңә җыелыштык бүген дә. Елмай килсә авырлыклар, уфтанма да, зарланма. Бетте инде сабырлыгым диеп зинһар уйлама. Әле алда насыйп булып торырга, ике дөньяның бәхетле, күркле кылы булырга. Горурлыгым шиксез минем, син якын кешем диеп. Рөхсәт ит бәйрәмеңә дә яңгыратырга җыр биреп. Кадерле Зөһрә Рәшитовна, сеңлегез гаиләсе белән сезнең хөрмәткә җыр да сайлаганнар. Аны бергәләп тыңлыйк. Бәйрәмегез котлы булсын. Яшьлек ул мизгел генә, башкаларга китеп бара, синсез
Акма